Айрым bir кутлау сәламен кабат Иске Кулатка районы Кирюшкина авылына юллыйбыз. Олы 70 яшьлек юбилее белән хөрмәтле милләттәшебез Амирова Расимия Яхья кызын бу юлы улы Иршад, килене Гөлнара, оныгы Индира тормыш иптәше Сергей, оныкчасы Илгиз котларга ашыгалар. Әниебез Кирюшкина авылында гаиләдә көтеп алынган беренче балалары булып дөньяга туа, дип башлыйлар хат авторлары үз язмаларын. Безнең бәхетебезгә туган иң кадерле фәрештәбез, иң сөекле кешебез ул. Әниләрне сайлап алмыйлар диләр. Ләкин язмыш безгә шундый әни бүләк итүе, ул гомердә дә рәхмәт укып, туйгысыз иң кыйммәтле бүләк. Әни, ул һәрбер бала өчен саклаучы да, яклаучы да, җылаганда күз яшьләрен сөртеп алып юата алучы да кеше бит. Сөеклебез, төн йокыларыңны йокламыйча, көндезен бары безнең хакта уйлап яшәгәнеңне бер көн дә онытмабыз без. Һәм ахыр сулышыбызга кадәр күкләрдән сиңа саулык сорарбыз. Өч балаңны бер ялгыз диярлек олы тормыш юлына бастырып, кешеләр итеп тәрбияли алдың. Өчебез дә сиңа мең бурычлы булып калырбыз. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа сөеклебез, әниебез, әбекәебез. Төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет очкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең туган көне алтын төсенә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек, чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барсы өчен рәхмәт сиңа яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап, башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Расимия Яхьевна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Öğrettin bizini yaşarga, tırmışka derini bilip, ilgen ağırlıklarını da ütkere bildin gülüp. Şeştenigi nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı işin, enkeysin amin rəhmət. Şeştenigi nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı işin, enkeysin amin rəhmət. Yaşadın gelip ezinin işin, uylarını da gelip ola. Senin kevek merhametli olsa idi her ona. Şeştenige nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı işin, enkeysin amin rəhmət. Her vakitte yeneşede, yaşasan idi şulay. Uzun ömür birse idi, ulekesine Xuday. Şeştenigi nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı işin, enkeysin amin rəhmət.
Şeştenige sıypasan da Yuğala bütün hasret Barısı işin Enkeysiga min rahmet Barısı işin Enkeysiga min rahmet